Вассалату вассаламу аля нәбиина Мухаммад ва сахбиһи әҗмәин. Инде безнең зур гыйбадәт булып санала ул намаз. Без инде аны башка вакытта да укыйбыз, Рамазанда да укыйбыз инде. Бигрәк тә Рамазан айда зур саваплы эш булып санала инде. Намазны бигрәк тә Рамазан айда мәчеттә укысан, савабы күбрәк була инде. Менә Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, Рамазан айда сөннәт намазы, нәфил намазлар фарыз кебек языла ди. Ә фарыз 70 фарыз кебек ди. Ягъни намаз беленә бит инде ул. Фарыз, сөннәт, нәфил инде. Фарыз ул мәҗбүри намаз, который без монда төзелешеп намаз укыйбыз инде. Бар сөннәт намазы, который бергә укыйбыз. Бар нәфил намазлар инде. И менә бу нәфил намазлар, сөннәт намазлар фарыз кебек савабы языла. Иң күп саваплы намаз ул фарыз була инде. Ә бер фарыз 70 мәртәбә күбрәк дип килә инде Рамазан аенда. Ә мәчеткә килеп намаз укысак, 70-не артып тагын 27 мәртәбә тагын еще арта. Ягъни өйдә намаз бер намаз булса, мәчеттә 27 мәртәбә савабы күбрәк. Мәсәлән, шундый мисал китерәләр кайбер хәзрәтләр. Бәрәңгене өйдән сатсан 10 сумга, базарга барып 270 кә сатсаң ди. Кеше бит инде ул вакытта базарга барып сата. Монда нәкъ шулай ук өйдә намаз укысаң бер савап, ә мәчеткә килеп 27 мәртәбә күбрәк савабы иншалла. Яндары намазның эчтәге халәте бар, ул хошук дип атала. Без аны кичә әзрәк үткән идек. Бүген дәвам итәбез иншалла. Намазны хошук белән уку. Намаз хошук белән уку ул Аллаһ Тәгалә белән элемтәгә керү дигән сүз инде. Аллаһ белән без элемтәгә керәбез. Турыдан туры. Аллаһ Тәгалә әйтә, Иннәни әнә Аллаһу ла илаһа илля әнә фа'будни ва кыймис салата ли зикри. Мөсектә мин ул Аллаһ, миннән башка гыйбадәт кылырга лаеклы бер зат юк. Миңа гыйбадәт кыл һәм мине искә төшерү өчен намаз укы, ди Аллаһ Тәгалә әйтә, Тоха сүрәсе 14 аятта. Шушы аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, мине искә төшерү өчен намаз укы, ди. Намаз ул була Аллаһ Тәгаләне искә төшерү өчен. Без аны укыйбыз. Аяттан аңлашылганча, без намазны Аллаһны һәрвакытта да искә тоту һәм аны олылау өчен укыйбыз дигән. Менә Аллаһ та ни өчен көненә биш вакыт намазны бирде? Аллаһ Тәгаләне искә тотар өчен. Бүгенге көндә намаз укучыларның саны арта, ләкин намазның сыйфаты түбән дәрәҗәдә дигән. Ягъни чынлыкта Аллаһ каршында намазның сыйфаты хушу халәте белән уку, укуга карап бәяләнә. Сәлам алейкум. Хушуксыз укылган намаз җансыз тән кебек. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Кад афлахал муъминун аллазина хум фи салатихим хашигун." Намазларында хушуклыкны саклаучы мөэминнәр чыннан да уңышка иреште, ди. Ягъни, әгәр дә без телибез икән уңышка ирешергә ике дөньяда да, ул намазны хушу белән укырга кирәк. Хушу халәте ул Аллаһ Тәгалә турында уйлап, дөнья турында уйламыйча, нәрсә турында укыйсын, мәгънәсенә төшенеп, Иде. Әлхәм турында мәсәлән укыйбыз икән, Кул хуаллаһу ахадны укыйбыз икән, мәгънәсенә төшенеп, менә Аллаһ турында уйлап намазын уку инде. Ә Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, намазда шайтан килеп намазны урлый ди. Икетерә төрле уйлар ди. Бу турында уйла, теге турында уйла, и кеше уйланып китә и оныта то, что ул намазда икәнен. Гарәп телендә хушук дигән сүз тынычлану, түбәнчелек күрсәтү, буйсыну дигән мәгънәне аңлата инде. Менә без Аллаһ каршында түбәнчелек күрсәтәбез намазга баскач, буйсынуны күрсәтәбез. Аллаһ Тәгалә Коръәндә хушук сүзен кулланып шулай ди. Ва хошагатил асвату лиррахмани фәлә тәсмәу илля һәмсә. Тоха сүрәсе 108 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә. Кыямәт көнендә тавышлар Рахимне Аллаһ каршында тынычландылар, тып-тын калдылар. Һәм син пышылдаудан башка бер нәрсә дә ишетмисең, дип, Тоха сүрәсе 108 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә. Менә кыямәт көне, кыямәт көндә Аллаһ Тәгалә каршына без басабыз. Үлгәннән соң Аллаһ Тәгалә безне терелтә. И анда беркем дә кычкырмас, беркемнең тавышы дә чыкмас. Бөтен кеше Аллаһ каршына тынычланган хәлдә басып торыр дигән. Анда уже син патша буласыңмы, гади кеше буласыңмы, или син җитәкче буласыңмы берәр оешманың, разница юк. Аллаһ каршына тып-тын бөтен кеше басып торды дигән. Чөнки анда Аллаһ Тәгалә кемгә рөхсәт бирер, шул гына сөйләшә алыр дигән инде кыямәт көнендә. И менә без намазга баска, баскач, менә шундый хәлдә басарга тиеш, тып-тын инде. Аллаһ Тәгаләне күргән кебек. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, Аллаһка гыйбадәт кылсагыз ди, Аллаһны күргән кебек гыйбадәт кылыгыз ди. Сез аны күрмәсәгез дә, бары ул сезне күрә ди. Менә намазга бастык, намазны Аллаһны күргән кебек намаз укыйбыз. Күрмәсәк тә ул бар безне күрә дигән инде. Намазда хушу булу ул Аллаһ Тәгаләнең биеклеген курку сәбәпле йөрәкнең түбәнчелекле булуын аңлата. Менә Аллаһ Тәгаләнең биеклеген курку сәбәпле йөрәкнең түбәнчелекле булуын аңлата дигән. Аның әсәре агъзаларда күренергә тиеш. Әгәр дә намаз укыганда йөрәктә хушуклык булса, кеше як-ягына каранмый, ә сәҗдә урынына гына карый. Дөнья эшләре турында уйламый, ә укый торган догаларның, аятьләрнең мәгънәләре турында гына фикерли. Ул шушы халәтендә үзенең Аллаһ каршында мескен, зәгыйфь һәм аңа мохтаҗ зат икәнлеген аңлый дигән. Әл-Хасан Әл-Басри әйтә, Хушуг ул Аллаһка карата йөрәктәге даими курку хисе. Хушуг ул Аллаһка карата йөрәктәге даими курку хисе. Ибн Раҗаб Әл-Ханбали хушуг турында шулай ди, Асылда хушуг ул йөрәкнең йомышак, тыныч һәм түбәнчелекле булуы. Әгәр дә йөрәк Аллаһка түбәнчелекле булса, агъзалар да намазда түбәнчелекле була. Әгәр дә кеше намазын хушуг белән укымый яки юк, юкмы икәнен белергә теләсә, үзендә түбәндәгеләре билгеләрне эзләсен дигән. Беренчесе, намазны сәҗдә кылу урынына карап уку, кием белән уйнамау һәм бу халәтне боза торган бөтен, бөтен нәрсәдән саклану. Менә намаз укыганда без карыйбыз сәҗдә урынына. Кайсыдыр елны истә түгел инде, тоже монда намаз укыганда, мин как раз кердем, и монда как раз намаз укыйлар иде. И мин кердем, берсе менә болай итеп борылып карады инде. Ягъни намаз укыганда борылып карау тыела. Ул намазны бозмый, но нежелательно борылып карау. Әгәр дә без намазда бирелеп укысак, без борылып карый алмыйбыз, без Аллаһ белән сөйләшәбез инде. Бер вакытны Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху бер кешенең намаз укыганда сакалы белән уйнавын күреп шулай диде. Әгәр дә аның йөрәге хушу хисен сакласа, ди, агъзалары да хушу хисен саклар иде дигән. Ягъни, әгәр дә эчтә аның Аллаһ Тәгаләдән курку хисе булса намаз укыганда, ул э, монда карамый, монда да карамый, ул уйнамый бер нәрсә белән дә инде. Ул Аллаһ белән сөйләшә. Ул бирелеп намаз укый инде. Әл-Хасан әл-Басри әйтә, бу инде электән яшәгән күптән галим, монда аның сүзен китерелә. Сахабаларның хошуклыгы йөрәкләрендә булды дигән. Шуның тәэсирендә алар карашлары аска юнәттеләр һәм агъзаларын артык гамәл кылудан сакладылар дигән. Менә беренчесе булды намаз укыганда сәҗдә урыны карау. Менә намаз укыганда без кая карарга тиеш, кая сәҗдә кылабыз шунда инде. Икенчесе намаз укыганда елыйсы килү. Аллаһ Тәгалә намазын укыганда елаучы кешеләрне мактап Коръәндә шулай ди. Ва яхирруна лил азкани ябкуна ва язидухум хушуга. Әл-Исра сүрәсе 109 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә. Алар елап сәҗдә кылалар һәм бу аларның хушуклыкларын арттыра. Исра сүрәсе 109 аят. Менә әгәр дә без, мәсәлән, YouTube'тан, телефоннан карасак, телевизордан карасак, гарәпләрне ничек намаз укыйлар? Менә таравихта алар бит инде анап укыйлар, аларның телләре бит инде ул. И алар намаз укыганда, менә Коръән укыганда кай вакытны җылап та җибәрәләр. Менә анда тамук турында сүз барса, кыямәт көне турында сүз барса, менә алар җылап җибәрә. Даже җәннәт турында сүз барса да җылап җибәрәләр. Без бит инде күбрәк елыйбыз дөнья өчен, берәр нинди балабыз мәшәкать булса, проблема булса, бала өчен бала, бала кайгысы булса. Ә менә Коръәнне укыганда еласак, ул безгә йөрәккә рәхәтлек китерә. Дөнья мәшәкате белән без җыласак, ул йөрәккә бик алай ук рәхәтлек китерми. Ә менә бу Коръән укыганда җыласак, ул вакытта ул безгә күңелебезгә рәхәтлек китерә. Менә кичә тоже сөйләгән идем бер шул вагазда. Бер сахаба, инде сахабаны беләбез, сахаба кем ул? Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу күргән кешеләр инде. Менә 1400 ел элек Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу килгән, аңар ияргән кешеләр булды, ул бу аның исемнәре сахаба дип атала. Сахабалар була кем Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу живого күрде, то есть исән килеш иман китерде и иманда үлеп үлде дигән инде. Менә сахабалар алар намазны ничек, нинди зур дәрәҗәдә укыганнар. Менә бер сахабамы или табигыйме истә түгел инде намаз укыганда или бер галим булган микән соң инде. Менә намаз укыганда мәчеттә анда түбә ишелдеме, соң нәрсәләр ишелде. Халык инде тарала башлады. Ә бер зур гыйлемле кеше аны сизмәде дә даже. Сәлам биргәч кенә күрде то, что анда нәрсәдер ишелгәнен инде. Менә шундый теге йөрәге белән бирелеп укыган намазны инде. И хәтта Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху дә еш әйтә, әйтә торган булган, я Биләл, әйдә азан әйт, намазда ял итик әле дип инде. Менә алар намазда ял иткәннәр инде. Безгә дә шундый теге халәтне тырышырга кирәк китерергә, намазда ял итәргә. Менә без кич белән ястү намаздан соң таравих намазын укыйбыз Рамазан аенда. Таравихның мәгънәсе араб телендә әйтелә ял итү дип инде. Менә без намаз укыганда ял итәбез. Тирләп чыгабыз инде. Намаз укыганда ял итәбез. Ни өчен без намазда теге ял ял булмый? Чөнки безнең эчтәлегебез әле түбән дәрәҗәдә, шуның өчен. Бер гыйлемле кеше сөйли инде, бер шәйх, әгәр дә без үзебезнең хошуклыкны, эчтәлекне, инде намазда булган эчтәлекне 50 процентка хотя бы китерсәк, ди, намазда без шул хәтле күп ләззәт сизәчәкбез, ди, намаздан да чыгасы килмәячәк, дип әйтә инде. Менә намаз эчендә аның үзенең ләззәте бар икән. Ул түбәнчелек белән бирелеп уку, Аллаһ Тәгалә белән сөйләшү. Бер галим әйткән, мин дие, 20 ел шушы хушуклыкны эзләдем ди, намаз, э, намазда ди, көчкә таптым ди. Ягъни ул җиңелгә бирелми икән ул намазда хушук белән уку. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кемнеңдер намазы ди, уннан бер өлеше язылыр ди, кемнәр биштән бер өлеше, кем ярты намаз язылыр ди, савабы белән инде. Зависимости безнең намаздагы булган хушуклык кара, хушуклыкка карап карап инде. Аллаһ та савап, савабын шулай шуңа карап яза. Күбрәк бирелеп укысак, намазның савабы күбрәк була икән. Менә намаз укыганда елыйсы килү дигән. Аннары өченчесе намазны укыганда рәхәтлек хисен тою. Мосылман кешесе намазын хушу хисе белән шул вакытта гына укый ала, кайчан ул аны башка эшләрдән өстен күрә. Һәм аңа җаны тәне белән бирелә дигән. Менә кайчан ул э, менә кайчан ләззәт табачак намазда. Кайчан намазны башка эшләрдән өстен куя дигән. Аны җаны, җаны тәне белән бирелә. Әгәр ул намазын шул рәвешле укыса, намаз укудан бер рәхәтлек һәм күңел тынычлыгы алачак. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху бөтен намазын да хошуклык белән укый иде. Шуңа күрә аның өчен намаз иң күп рәхәтлек бирүче гамәл булды. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтә иде: Миңа хушбуйга һәм хатын-кызларга карата ярату хисе салынды. Ә күңел тынычлыгы намазда булды дигән. Менә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху бу хәдистә әйткән, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хушбуйны яраткан. Хатын-кызларны яраткан дигән инде. Бирелде. Һәм күңел тынычлыгын намазда тапкан икән. Теге хатын-кызларны ярату дигән сүз, теге зина дигән сүз түгел инде, зина кылу. Ул аның хатыннары булган, шуларны яраткан инде. Аннары аның бит инде тоже туганнары булган, э, кызлары булган. Кызын бик каты яраткан инде Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху И барыбер Аллаһ Тәгалә аңар пәйгамбәрләргә бик күп сынау бирә. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху сорадылар, иң күп сыналучы кем дигәч, пәйгамбәрләр диде. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху үзенең кулы белән дүрт баласын җирли. Аннан алданрак үлеп китәләр дүрт баласы. Кызлар, кайбер кызын җирли, кайбер мал, ике малаен җирли менә. Без бер баласы, баланы җирләсәк тә, нинди кайгы-хәсрәт, авырлык сизәбез инде. Ә бу сынау дигән сүз, бу Аллаһ Тәгалә сынау аркылы кешене сыный, и аның дәрәҗәсе, рухи дәрәҗәсе дә арта, и иҗмахта да дәрәҗәсе арта иншалла. Аннары дүртенчесе намазны авырсынмыйча уку. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вастагыйну бис-сабри вас-салах ва иннаха лакабиратун илля алал-хашигин." Сабырлык һәм намаз белән Аллаһтан ярдәм сорагыз ди. Менә безгә берәр нинди авырлык килсә, бәла-каза килсә, Аллаһ та куша беренче сабыр итәргә, түзәргә. Икенчесе намазга басарга. Менә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу берәр нинди шундый авыр хәбәр ирешсә, ул тут же тотына инде намазга басарга инде, намазда. Ә безгә берәр нинди бәла-каза ирешсә, безнең инде намазга баскач, намаз намаз түгел. Потому что намазда без намаз турында уйлый алмыйбыз. Шушы авырлык, бәла-каза турында гына уйлыйбыз инде. Ә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу намазда шул хәтле бирелеп укыган, что даже бәла-каза вакытында да аны җиңгән шушы авырлыкны, шушы намаз, намаз белән инде. Дисек ул намаз Аллаһка түбәнчелек күрсәтүчеләргә генә авыр түгел. Ә алардан башка кешеләргә авыр гамәл булып тора дигән. Ягъни икенче тел белән әйткәндә, Аллаһ Тәгалә әйтә, намаз ул кешегә ди зур йөк ди. Иллә дә мәгәр кемгә зур йөк, йөк түгел ди, кем намазны хушук белән укый ди. Ягъни әгәр дә без намазны хушук белән укысак, безгә рәхәт булачак. Ә хушук белән укымасак, безгә намаз йөк була икән. И хушукны югалткач, кеше намазын ташлый. Әгәр дә кешенең йөрәгенә хушук, Аллаһка түбәнчелек күрсәтү, аның биеклегеннән курку хисе булмаса, аның өчен намаз авыр йөк булачак. Чөнки йөрәгенә хушук хисе булмаган кеше намаз укудан әҗер-савап өмет итми. Менә, мәсәлән, представим, намаз өчен безгә акча бирәләр икән. Өйдә укысак, мәсәлән, 1000 сум, мәчеттә укыса 27 мең сум акча бирәләр икән. Монда бөтен кеше намазга килер сразу же. Мәчеттә урында булмаса. Урында булмый. Ә әйтсә, әйтсәләр, мәсәлән, намазны түбәнчелек белән укы. Теге бер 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 нәрсә турында уйлама, сиңа, мәсәлән, 100 мең сум бирәм ди. Бөтен бөтен кеше тырыша сразу укыр. Һәм монда Аллаһ Тәгалә савапны бирә, но савапның кадерен ни өчен белмибез? Чөнки ул акча кебек түгел, ул күренми. Теге савапны тотып карап булмый бит инде аны. Без аны безгә күренми бит ул. Без аны белмибез дә, даже күпме савап эшләдек менә бүген инде. Но Аллаһ Тәгаләнең хикмәтендә шул, то что Аллаһ Тәгалә аны яшерде инде. Но кабер, кабергә кергәч, валюта үзгәрә инде. Анда инде безгә акча да кирәк түгел, мал да кирәк түгел, анда только кирәк безгә савап кына инде. Чем күбрәк савапны эшләдең, тем күбрәк кабердә рәхәтрәк булачак икән. Тем күбрәк кабердә рәхәтрәк булачак. Менә әгәр дә кеше хушу хисе булмаган кеше намаз укудан әҗер савап өмет итми, һәм шулай ук аны укымаган өчен җәза алудан да курыкмый дигән инде. Ягъни, әгәр дә кеше шундый халәттә икән, ул намазны хошук белән укый алмый. Менә әгәр дә намаздан әҗер савапны өмет итми икән, һәм укымаган өчен җәза алудан да курыкмый. Намаз укуның асыл мәгънәсен аңламанга күрә, аның өчен ул бер авыр гамәл булып санала дигән. Менә әгәр дә кеше намазны аңлап аңламый икән, ни өчен укырга ул, нәрсә ул намаз, намазның мәгънәсен белми, аны өчен намаз зур йөк булып санала икән. Кайбер кешеләр намазы хушу белән укуны дөрес аңламый дигән. Алар аңлавынча хушу белән намаз уку башны аска ию менә болай дип инде теге түбәнчелек күрсәтү. Ләкин бу намазны хушу белән укуны аңлатмый. Киресенчә, икейөзлелек хушугы булырга мөмкин. Ягъни икейөзлелек. Син тышкы кыяфәте Аллаһка буйсынган, эчтәге юк. Хузайфа ибн Йәмән дигән бер галим күрәсең инде шулай дип әйткән. Аллаһка икейөзлелек хушуклыгыннан сыенам дигән ул. Аллаһка икейөзлелек хушугыннан сыенам. Аннан сорадылар, икейөзле хушу, хушугы ничек була соң ул? Ул әйтте, ул тәннең хушуклыгы булып, йөрәктә хушуклык булмау дигән. Менә тән белән күрсәтү, ә йөрәк ул Аллаһтан курыкмый. Бер вакытны Гомар ибн Әл-Хаттаб муенын аска иеп намаз укучы кешене күрде. Ул аңар, Әй, муенын аска игән, муеныны күтәр, хошуклык ул муенда түгел, ә йөрәктә генә, диде. Йөрәктә, диде. Шулай ук Фудайль ибн Гыяб та шулай дип әйткән, Элекке вакытта кешенең йөрәгендә булган хошуклыкка караганда әгъзалары белән күбрәк хошуклык күрсәтүе начар бер гамәл иде, дип әйткән. Хузайфа ибн Ибнул Йәмән әйтә, Динегездә иң беренче югалтачак нәрсә ул хошуклык. Һәм динегездә иң соңгысы югалтачак нәрсә ул намаз, диде. Кемдер намаз укыр, ә намазында бер инде файда булмас. Шундый вакыт килер, мәчеттә, мәчеткә кергәч, хушук белән намаз укучы бер кемне дә күрмәссең дигән иде. Ягъни, менә без таравих намазын укыйбыз, анда бит инде бер сәгать 20 рәкәт укыйбыз. Әгәр дә безнең уйларыбыз килә икән, кайчан инде бу намаз укып бетәчәкбез дип, димәк, безнең хушуклыгыбыз түбән дәрәҗәдә. Әгәр дә без намазны ләззәт алып укыйбыз икән, рәхәтләнеп, ул вакытта намаздан чыгасы килмәячәк. Менә ашаганда кемнең тизрәк ашап бетерәсе килә, тиз генә генә, беркемнең бетерәсе килми. Без бит ашаганда ләззәт сизеп ашыйбыз, рәхәтләнеп, сузып. Моны да шулай ук намазны рәхәтләнеп, сузып укысак, ул вакытта намаздан чыгасы килмәячәк икән. Намаз көтеп кенә алачакбыз без. Так, Сахл дигән шулай ди, йөрәгендә хушуклык булган кешегә намаз укыганда шайтан якын килми дигән. Ну, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, намаз укыганда ди, шундый шайтан специально бар. Аның исеме Ханзаб. И ул намазга баскач, ул төрле уйлар китерә. Бу турында уйла, теге турында уйла, кеше уйланып, уйланып оныта. Что, то, что намазда икәнен. Ул мондый уйларга бөтен кеше, бөтен кешегә килә ул. Миңа да килә, сезгә дә килә. Ул, ул шайтан китерә шундый уйлар инде. Менә намазда безнең көрәш башлана анда шайтан белән. Так. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вәлләзина иһтадау ва задахум худа ва атахум тақвахум." Мухаммад сүрәсе 17 аят. Аллаһ Тәгалә әйтә, кайсылары туры юлдан барды, Аллаһ аларга туры юлдан баруларын арттырды, ди. Мухаммад сүрәсе 17 аят. Аллаһка ихластан гыйбадәт кылу туры юлдан баруның бер билгесе. Андый кешене Аллаһ Тәгалә хошуклыгын да арттыра. Аллаһ Тәгалә әйтә, кем тырыша ди безнең юлда ди, без аны бирәбез ди. Ягъни, әгәр дә без намазда тырышсак, хошуклыкны күрсәтергә, Аллаһ Тәгалә безгә хошуклыкны арттыра икән. Дөреслектә намазны хошук халәте белән уку Аллаһның ихласлы бәндәләренә күрсәткән ярдәме. Кем намазны ихлас белән укый, Аллаһ Тәгаләне яратып укый. Без Аллаһ Тәгаләне ничек яратабыз инде? Аллаһ Тәгалә беренче безне ярата да. Аллаһ Тәгалә безне яратмаса, безгә бу дөньяга китермәс иде. Безгә шундый матур күзләр бирмәс иде, безгә аяклар бирмәс иде, безгә куллар бирмәс иде, безгә һава бирмәс иде. Аллаһ Тәгалә безгә менә шушындый бүләкләр бирде. Аллаһ Тәгалә безне ярата. Аллаһ Тәгалә безне ярата, без дә Аллаһ Тәгаләне яратып намаз укырга тиеш икән. Яратып намазны. И менә бу намазны яратып или намазны куркып уку ике бер ике бер ике төшенчә инде. Безнең инде намазга бассак, Аллаһтан куркып укыйбыз. Потому что намазны укымасаң гөнаһ. Әгәр дә без намазны Аллаһны яратып укысак, ул вакытта икенче инде була. Ул вакытта без намазны ләззәт алып, намазны укыячакбыз. Иншалла. Дөреслектә намазны хушук халәте белән уку Аллаһның ихласлы бәндәләренә күрсәткән ярдәме. Ягъни кем Аллаһ Тәгаләгә ихласлык күрсәтә, Аллаһ Тәгалә аларга ләззәт бирә намазда. Аңа бары тик Аллаһның әмерләрен үтәүче һәм тыйганнарыннан сакланучы кешеләр генә ирешә. Ягъни кем моңа ирешә ала? Кем вакытында намазын укый һәм гөнаһлардан саклана. Мәсәлән, биш вакыт намаз бар икән. Намаз арасында бар вакыт. И шушы вакытта кеше нинди нәрсәләр эшли? Аллаһтан куркып, курка икән, ул вакытта ул гөнаһлар эшләми. Но гөнаһлар эшли икән, намазда ул ләззәт таба алмаячак. Әгәр йөрәк намаздан тыш вакытта Аллаһның әмерләренә буйсынмаса, ул хошук ләззәтен татымаячак. Чөнки ул кешенең йөрәген гөнаһлар каплаган. Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, һәрбер кешедә калеб бар. Калеб ягъни йөрәк. Әгәр дә кеше гөнаһ эшли икән, йөрәктә, калебта бер тап була ди. Ягъни бер нокта барка килә ди. Әгәр дә кеше тәүбә итсә, Аллаһтан гафу сораса, ул юкка чыга ди. И калеб чиста кала. Әгәр дә ул гөнаһ эшли икән, тәүбә кылмый икән, ул нокта кала. Тагын гөнаһ кылды, тагын нокта барлыкка килә. Тагын гөнаһ кылды, тагын. И бөтен йөрәкне каплый. Йөрәкне каплагач, моңа уже Аллаһ Тәгаләнең сүзләре керми, үгет нәсихәт керми. И ул гыйбадәттә, изгелек кылуда ләззәт тапмый. Рәхәтлек тапмый. Ул намаз укырга может, но анда ләззәт тапмый. Ул сәдака бирергә может, но сәдакада ләззәт тапмый. Ул ифтар үткәрергә может, но ифтарда ләззәт тапмый. Потому что аның гөнаһларын каплаган калебын инде. Ә моны чистартып була только именно тәүбә белән, Аллаһтан гафу сорап, изгелекләр белән ураза тотып, ул гөнаһлардан чистарынабыз. Намаз укып, ул гөнаһлардан чистарынабыз без. Менә безнең бит инде тәнебез бар, безнең җаныбыз бар. Тәндә начар матдәләр тулса, мәсәлән, шлаклар инде, тән авырта башлый, яисә давление күтәрелә, яисә инде кешедә рак барлыкка килә башлый. Кемдер һәм башка һәм башка шундый авыртулар. Тәнне чистартып кына кеше дәвалана ала. Нәкъ шулай безнең калибыбыз бар, аны каплый гөнаһлар. Безнең җанның шылаклары була гөнаһлар. И менә бу җанның гөнаһлары белән тулса, җан ул вакытта кешегә кеше бәхет, бәхет таба алмый дөньяда. Ни өчен кеше бауга менә? Чөнки аның йөрәге капланган гөнаһлар белән. Ни өчен кеше аракыга бирелә? Чөнки аның йөрәге капланган гөнаһлар белән. Ни өчен кеше мәчеткә керә алмый? Потому что йөрәге капланган гөнаһлар белән. Аллаһ ачмый. Аллаһ ачмагач, ул инде теге дингә баса алмый. Бу куркыныч хәл. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вакыймис салата, инна салата танха анил фахшаи вәл мункар". Намаз укы, дөреслектә намаз фахиш һәм начар гамәлләрдән туктата. Менә дәлил безгә. Намазга баса икән кеше, начар эшләрдән туктата. Сөйләгәннәр, менә Татарстанда главалар бар, кайберләре намаз укый. Ә кайбер главалар намазга басасы килә ди. Но баса алмый. Кайбер главалар хош кылды, кайбер главаларның хош кыласы килә ди, но хош кыла алмый. Ни өчен гөнаһлар каплаган? Теге хәзер ул уйлый бит инде, хәзер намазга бассам, хаҗга барсам, миңа бит инде теге хәмер эчәргә ярамый, теге дус белән утырырга ярамый, моны ярамый. Шул белән намазга баса алмый, шул белән хаҗга бара алмый. Аллаһ Тәгаләне каплаган. И менә бу намаз укы ди, дөреслектә намаз фахиш һәм начар гамәлләрдән туктата ди. Бу хәзрәт әйтмешли, әгәр дә кеше намаз укый икән, но гөнаһ кыла. Мин ышанмыйм ди, то, что намаз укый ди. Потому что намаз ул менә Аллаһ Тәгалә әйтә, намаз фахиш начар эшләрдән туктата ди. Намаз укыган кеше урлый алмый. Намаз укыган кеше аракы эчә алмый. Намаз укыган кеше гайбәт сөйли алмый. Аллаһтан курка. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтә, әгәр кешене укыган намаз фахиш һәм начар гамәлләрдән туктатмаса, ул намаз аны Аллаһтан гына ерагайта дигән. Менә безнең изге гамәлләребезне Аллаһ та кабул иттеме, юкмы, ничек белеп була? Ураза тотабыз икән. Ураза тоткач, ул кешене үзгәртергә тиеш, яхшы якка. Ул гөнаһтан тотарга тиеш. Намаз укый, намаз ул гөнаһтан туктатырга тиеш. Әгәр дә намаз укып та, ураза тотып та гөнаһтан туктатмый икән, ул вакытта бу бер билгесе, то, что намаз Аллаһ аны кабул итмәде, намазны, уразаны кабул итмәде дигән инде. Аннары хошухлык халәтенә ирешергә ярдәм итүче сәбәпләр. Беренчесе Аллаһ Тәгалә турында күбрәк белү. Кешеләрнең күбесе Аллаһның тыюлары һәм әмерләре турында белә, ләкин үзе турында белми. Менә Аллаһ Тәгаләнең бар бит инде сыйфатлары, Аллаһ Тәгалә күрүче, Аллаһ Тәгалә белүче, Аллаһ Тәгалә һәр нәрсәне ишетүче. Менә без аның турында гыйлем булырга тиеш. Чтобы намазда хушуклык булсын өчен инде. Менә без намазга бастык, Аллаһ Тәгалә бездән ерак булса да, үзенең заты белән, ә үзенең күрү белән, үзенең ишетү белән ул безне күрә, бөтенебезне. Монда булган кешеләр безне күрә, Африкада булган кешене күрә, Америкада булган кешене күрә, бөтенесен күрә. И бөтенесен ишетә. Без кулны күтәреп Аллаһ Тәгаләдән бөтенебез дога сорасак, бөтенебезнең доганы ул күрә, белә, ишетә. Так, аннары икенчесе намазның дәрәҗәсе зур икәнен тану дигән. Кеше намазның дәрәҗәсен Раббысын олыласа гына таный башлый. Элеккеге мосылманнар намазга әзерләнә башласа, аларның хәле үзгәрә торган булган. Мәсәлән, бер, э, бер кеше монда мисал китерелгән тәһарәт ала башласа, аны йөзе саргая торган була. Менә без тәһарәт алганда обычно бит инде төрле уйлар керә. Ә бу нәрсә әйткән, бу хәлне күреп, гаилә бу хәлне күреп, гаилә әгъзалары аннан Тәһарәт алганда нәрсә була синең белән дип сорыйлар иде. Ә ул аларга сез минем кем каршында басачаклыгымны беләсезме дип әйтә иде, дип әйткән. Менә бу кеше уже тәһарәт алганда ук Аллаһ турында уйлаган. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтә: Әгәр дә намаз укысагыз, як ягыгызга каранмагыз. Дөреслектә Аллаһ кеше як ягына кара, карана башлаганча хәтле намаз вакытында йөзен колының йөзенә юнәлтә ди. Без намазга баскач, Аллаһ Тәгалә безгә тоже карый икән. Безне күрә, ишетә, белә. И Аллаһ Тәгалә безнең белән сөйләшә. Мәсәлән, әйтәбез, Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, Аллаһ Тәгалә әйтә, минем колым мине мактады ди. И яртысына хәтле шулай. Аннары иһдина сиратал мустаким, безнең туры юлдан алып бар дип без Аллаһтан дога сорыйбыз. Аллаһ Тәгалә әйтә икән, минем колым нәрсә сорый ди, шуны бирермен ди. Так, Муслим ибн Ясар мәчеттә намаз укыган вакытта бер багана ава дигән. Кешеләр ауган баганага багана янына җыелыша. Ә ул намаз укуын дәвам итә. Намаз укып бетергәннән соң гына ул багана ауганын күреп ала дигән. Менә элекке заманда намазлары ничек, нинди дәрәҗәдә укыганнар. Менә тоже бер хәзрәт бер вагаз сөйләгәндә килгәч, э, ялгышмасам, Балтачтан бер хәзрәт килгән, вагаз сөйләгәне, элекке заманда яшәгән бер Табигыйн була инде. 1000 елдан артык яшәгән. Э, табигыйн кем була ул? Ул сахабаларны күргән кеше инде. Шушы табигыйнның э, аягын кисәргә кирәк булган икән, ампутация ясарга инде. Теге медицина ягыннан инде. Ул вакытта медицина алай көчле булмый, ул вакытта бит инде теге обезболивающийлар булмый. Ул вакытта аракы эчеп иткәннәр икән, кулын, аякларын кискәннәр, кулларын кискәннәр икән. Видимо, ул әзерәк обезболивающий иткән инде. И моңар предлагать иткәннәр аракы эчәргә ул вакытта. Ул отказаться иткән. Әйткән, мин хәзер үлеп китсәм, мин ничек Аллаһ каршына басам дигән исерек хәлендә инде. Менә бу тоже яман хәл теге. Кеше нинди хәлдә үлә, Аллаһ каршына шундый хәлдә баса. Мәсәлән, сәҗдә кылган хәлдә үлә икән кеше, Аллаһ каршына сәҗдә кылган хәлдә баса. Хаҗ кылган хәлдә үлә икән, Аллаһ Тәгалә каршына хаҗ кылган хәлендә баса икән. Исерек килеш үлә икән, исерек килеш Аллаһ каршына баса. Менә бу куркыныч әйбер. И ул әйткән икән, юк дие, мине әгәр мин намазга басам, намаз вакытында аякны кисәрсез дип әйткән. И сәҗдә кылганда моның аягын кисәләр, Намазы тәмамлангач, аңны югалта бу инде. Менә сәлам биргәч. Менә шундый намазны шундый рәвештә укыган икән, бирелеп. Аллаһтан, Аллаһны яратып инде. Менә кайбер шундый сахабалар булганнар, алар яратканнан намаз укырга төнлә. Менә бер э, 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 бер китерелә мисал бер сахабаны. Сахаба йокларга яткач, үзенең хатыны белән ул көтеп торган инде, кайчан хатыны йокларга китә инде. Яннары тахарат алып, тырышкан намазлар укырга инде. Ләззәт атка алган намазда, э, рәхәтлек тапкан намазда инде. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху сәгатьләр буе намазда басып тора иде. Аяклары шешә иде. Аякларының шешкәнен дә сизмәгән. Без әгәр дә бер сәгать басып торабыз менә менә намазда, безнең дә аякларга авыр була. Но безгә ул авыр намаз укырга. Ә ул сәгатьләр буе басып тора иде, ул аны сизми иде, потому что намаз укыганда ләззәт алган. Аннары өченчесе намазга алдан ук әзерләнү дигән. Моңа азан әйтелгәнче үк дөнья эшләрен калдыру, тәһарәт алу һәм намаз турында гына уйлау, уйлау керә, керә, кирәк дигән ни безгә. Менә монда без мәчеткә киләбез, тәһарәт алганда ук Аллаһ турында уйларга кирәк инде. Заранее әзерләнергә инде. Уже Аллаһ турында уйларга, тәһарәт алганда. Монда мәчеткә килгәндә зикр, тасбихлар әйтеп килергә. Субханалла, субханалла дип әйтсә, әлхәмдүлилләһ, яисә лә илаһ иллаллаһ, лә илаһ иллаллаһ дип килергә кирәк. Син әле адым саен савап аласың, адым саен гөнаһ кими, и плюс еще телең эшли, тел еще савап эшләп, эшләп бара икән. Менә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху шундый сүзләр әйтте. Шундый бер ике сүз бар ди, ике җөмлә. Телдә әйтергә җиңел ди, но ул үлчәүдә авыр булачак ди кыямәт көндә. Субханаллахи ва бихамдихи субханаллахил азим дип әйтегез ди. Телдә җиңел ди, ә кыямәт көндә үлчәүдә авыр булачак ди. Менә субханаллахи ва бихамдихи субханаллахил азим. Аллаһ Тәгалә бөтен кимчелекләрдән пак, Аллаһ Тәгаләгә мактау. Без Аллаһ Тәгаләне биеклибез шуның белән инде. И ул телдә җиңел әйтергә, ә кыямәт көндә мизанда авыр булачак икән. И без үзебезнең телләребезне дә сүгенүдән түгел, ә кирәк күбрәк Аллаһ Тәгаләне искә төшерүне күбрәк әйтергә. Мәсәлән, ачу чыкты икән, субханалла дип әйтәбез. Түгел, сүгенү сүзләрен әйтмибез. Ә субханалла дип әйтергә кирәк. Потому что безнең ике якта ике фәрештә, алар язып баралар. Бөтенесен инде. И безгә Аллаһ Тәгалә кыямәт көне күрсәтер, менә син менә шундый шунда шундый сүзләр әйттең дип инде. Безнең ничә минутта намаз? 5 минут. 4. 4 минутта. 4 минутта. Намаз сорасам. Хәзер күп калмады, инде укып бетерәм тиз генә иншалла. Дөреслеккә адәм баласы ахирәтне дөньядан өстен күрсә генә намазга алдан әзерләнә. Менә без бит инде күбрәк дөньяны күбрәк өстен күрәбез. Теге намаз вакытына эшлибез инде намазны калдырабыз. Ә безгә Аллаһ Тәгалә әйтә, ахирәтне өстенрәк куярга ди. То есть намаз вакыты җитте, намаз укы, аннары намаз бетте, ул вакытта эшен продолжать ит дигән инде. Аннары ахирәтне өстән кую, мәчеткә намазга килү, ул кеше ахирәтне өстәнрәк куйган була, дөньяга караганда инде. И без куркабыз, теге, әгәр дә без э, намазга укысак, мәчеткә килсәк, безнең дөньябыз кала диеп, эшебез кала, ризык кала диеп, юк калмый. Ризык ул безгә язылган инде. Аның белән ризык безнең кимеми. Намаз уку белән безнең ризыгыбыз кимеми, ураза тоту белән ризыгыбыз кимеми, сәдака бирү белән ризык кимеми. Ризык Аллаһ бирүче, ул аны язган инде. Просто ул баланс соблюдать итәргә кирәк. Намаз укыдың, аннары, пожалуйста, син эшне эшли аласың инде. Балансны соблюдать итә, итә алсаң, ул вакытта ике дөньяда да бәхетле буласың, иншаллаһ. Әгәр дә дөнья аның йөрәгендә ахирәткә караганда мөһимрәк булса, ул намазы беркайчан да хошуклык белән укый алмаячак дигән инде. Әгәр дә кешенең дөнья өстенрәк булса ахирәттән, ягъни намаз вакытында эшне эшләсә, намаз укымаса, ул вакытта намазда ул ләззәт тапмый, тапмый дигән инде, таба алмый. Әгәр дә иртә җитсә, кичне көтмә дигән. Әгәр дә кич җитсә, иртәнге көтмә. Авыру килгәнче сәламәтлегеңне файдалан, ә тормышыңны изгелектә үлемең килгәнче файдалан дигән. Ягъни, пока без сәламәт, изгелек кыл. Сәламәт булмагач, ул вакытта изгелек кыла алмыйсың дигән. Мәчеткә килә алмыйсың, намазга килә алмыйсың. Шуның өчен файдалан дигән инде. Элекке мусульманнар хошуклыкка ирешү өчен намазга бик җитди әзерләнгәннәр. Бер вакытны Хатим әл-Әсамнан намаз уку рәвеше турында сорадылар. Ул әйтте, Әгәр дә намаз вакыты җитсә, мин җиренә җиткереп тәһарәт алам, дигән. Соңыннан намаз уку урынына барып утырам. Бөтен әгъзаларым әзер булгач кына намазга намазга торып басам. Ягъни намаз алдыннан әле ул теге уй белән, фикер, фикер белән үзен үз-үзен әзерләгән намазга. Шушы вакытта мин Кәгъбәне каршымда, Сират күперен аяк астымда, бу инде кыямәт көне, җәннәтне уң ягымда диеп, җәһәннәмне сул ягымда, үлем фәрештәсен артымда тора. Ә бу намаз иң соңгы укылачак намазны дип уйлыйм. Соңган, соңыннан мин өмет һәм курку хисе белән Аллаһ Акбар, Аллаһ иң бөек дип әйтәм. Коръәнне тәҗвид белән укыйм, түбәнчелек белән рокуг кылам, хошу хисен саклап, сәҗдәгә китәм һәм боларның һәркайсын ихласлык белән эшлим. Ахырда мин үземнең намазымның кабул булуын яки булмавын белмим әле, диде. Менә намазга баскач ничек уку укыган элекке кешеләр. Менә алда Кәгъбатулла басып тора. Инде аяк астында сират күпере басып, уже менә кыямәт көне инде. Җәннәт уң ягында, җәһәннәм сул ягында басып тора. Үлем фәрештә артта басып тора. Вот-вот мине җаны алырга тора. Менә шундый халәттә без намазны укысак, безнең намазыбыз зур дәрәҗәдә булачак иншалла. Менә соңгы намаз укыган кебек хис итсәк, менә менә һәр намаз укыйм, үлеп китәм дип, ул вакытта безнең намазыбыз бик зур дәрәҗәдә булачак иншалла. Аннары дүртенчесе намазда Коръәнне ашыкмыйча фикерләп уку дигән инде. Бишенчесе намаз турында китаплар уку күбрәк. Алтынчысы намаздагы хәрәкәтләрне кыям, рукуг, сәҗдә һәм кәгаданы ашыкмыйча җиренә җиткереп, тынычлык саклап кылырга кирәк. Ашыкмыйча дигән инде. Бер вакыт Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху вакытында бер кеше килеп, тиз-тиз намазын укыды инде. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху туктатып, бар намазны яңадан укы, чөнки син намаз укымадың диде. Намазны тиз-тиз намаз укырга ярамый, кирәк әкрен генә, ашыкмыйча гына, уйлап, фикерләп, ләззәт алып намаз укырга кирәк дигән инде. Иншаллаһ, субханaka ва бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Кешеләр